Hayırlı iş. İmanım Kamil sizning de məktəplər Səudə özəklləri yanından ötüb barğanda dünyaların unutup, qəpləşib turğan yaşüsmürlər türkümündən kilib irişkən tuzlu, buruşlu sügünü sözlərin işitib optırğanığız bardır. Əlbəttə, Rusça sügünələr, mınısı bir xəl. İkinci yaqdan, tik turğandan söz beyləv işinginə şul dərəcədə zəhər sözlər qoşuluğu şok qattıra. Үсіп барған шырда өзіңні тезірек ұлылар шатыту ұмтылышында балаларда нендейдір ішкі процесс барлығында аңларға була кебек. Әмма бұл көрініш масы күләмауға ұқши башлады. Сүгініп сөйләшу, фикірні жеткіру күшейту ішінде түгіл, әслең жаргон бұларақ нығып бара деген фикір туа. Балаларға мұндай қыланмышларының артық болуы нешік аңлатырға һәм аңлатырға керекме? Бүгін шул хақта фикір алышырбыз. Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Әңгәмәбезне мәгариф өлкәсеннән башларбыздыр дип уйлап торам инде. Безгә генә тоелды микән бу, шулай колакка ишетелде микән, шулай туры килде микән? Әллә чыннан да мәктәп яшендәге балалар дип алыйк инде, яшүсмерләр күбесенчә шундый сүз белән, нык каты сүз белән мавыгалармы бүгенге көндә? Исәнмесез, шақыруыңыз үшін бик зур рәхмәт. Шынлап та укытучыларны да, ата-аналарны да бурыч торган мәсьәләне күтәрдегез. Рәхмәт сезгә. Әгәр дә без элек бер 5-6 ел элек карасак, мәктәп яшендәге балалар бу сүзләрне куллана дисәк, һәр кызганычка каршы балалар бакчасында да ишетү гайре табигый хәл түгел, теге норма кебек кабул итә кебек. Моның сәбәпләре без Құлақ белән ишетәбез, авыз белән әйтәбез. Балалар моны кайдыр ишетә, эле бала. Гарәп галиме әйткән бит, балаларга ничек яшәргә өйрәтмәгез, үзегезнең өстеңездә эшләгез дә, балалар сезне һичшиксез кабатлар. Беренче мөрәҗәгатем әлбәттә ата-аналарда тәрбияви момент. Без минем үземдә дә 2 ир-егет үсеп килә. Әни буларак, минем әлбәттә инде аларны менә теге парниковый момент әйме шулай огородить хочется, телим инде әйме, ишетмәсеннәр дә, колаклары да ишетмәсен кебек. Ләкин бу моны ишетмәү мөмкин түгел. Иң беренче чиратта без җиткерергә тиеш балаларга, әйе, мондай сүзләр бар, мондай сүзләр бар, ләкин тәрбияле кеше аны әйтергә оялырга тиеш. Менә элек бу әхлакый нормалар арткы планга күчәме, тәрбияви моментлар арткы планга күчәме. Ләкин менә бездә белем бирү үзәге бит инде әлифба буларак, Аллага шөкер, бездә андый сүзләр теге ишетелгәне юк. Мәктәптә ишетелми бит ул, мәктәптән чыккач башлана. Мәктәп ишек алдыннан башлана ул беренче чиратта. Менә теге, беләсезме, яңа балалар килгәч, алар бит инде аралашалар, ишетәләр, шунда безнең балалар шаккатта тупой сүзе теге ул шулай инде, нөгеш түгел име, ул кешегә мөрәҗәгать итүдә теге кебек, кешегә дә мөрәҗәгать итеп була кебек инде име. Шуңа күрә менә балалар нигә барып эләгәләр? Мохиткә барып эләгәләр. Ата-аналар шуңа да игътибар бирергә тиеш. Аннан соң алар янында нинди зур өлкәннәр, нинди өлкәннәр аларга теге йогынты ясый. Шуңа күрә мин гаиләдәге үрнәк әти-әниләр генә бүген балалар өчен ниндер каһарман була аламы? Бары тик гаилә эчендә генә бүген баланы тәрбияләп буламы? Чөнки безнең бүген блогерларны алабызмы, артистларны алабызмы? Аларның һәр сүзендә бүген сүгенү сүзе бар. Һәр җырларда бу гадәти күренешкә әйләнә бара. Данил менә әти-әни үрнәге генә җитәме замана балаларына? Юк, җитмәдер дип уйлыйм. Мин уйлыйм, менә без әти-әниләр бит инде монда күп шулай бит. Әти-әниләрнең үз баласы турында уйлавы ул адекват түгел. Без уйлыйбыз, менә минем балам сүгенмәй дип, фактта ул чынбарлыкка туры килмәскә дә мөмкин. Һәм менә сез әйттегез бит, менә һәр ата-ана инде уйлый, менә парникта гына үстерер идем дә бит, алай гына җәмгыятьтә булмый. Шуңа күрә проблеманы ишетеп күреп, колагыңа теге бармак белән тыгып кына хәл ителми бу. Синең үзеңнең ишеткәнең бар, мәсәлән, мәктәп янынан узганда балаларның ничектер ямьсез сүзләр куллануы? Ишеткән бар, әлбәттә, ишеткән дә бар, аннары улым белән сөйләшкән дә бар ул турыда, ниндирәк формада. Менә аның яшы хәзер теге яшүсмерлек чорына киреп бара инде. Аның яшьтәшләре арасында сүгенү ул нормаль бер, менә бүгенге көндә, ничек кенә куркыныч
булмасын. Бақсаң, ул синең татар гимназиясында укыса да, ул нормаль күренеш ме? Юк, татар гимназиясында укудан төшеп бит әле ул, мәсәлән, урамда уйный. Аның, мәсәлән, урамда бөтен дуслар да төрле милләт кешеләре. Мин теләмим аның идәгенә утырып, балконнан урамда уйнаган малайларга карап кызыгып утыруын теләмим. Уйнасын, мин дә шунда, мин дә ул малайларны беләм. Аллага шөкер, алар теге тәртипле малайлар, теге хәзер бит инде шундый сүз бар, теге дворовый малайлар дигәч, нинди негатив килеп чыга. Дворовый бит инде менә бер двордагы, бер ишек алдындагы балалар, күп катлы йорттагылар үзара аралашып яшәргә тиеш бит инде, югыйсә. Шуңа күрә мин алай теге колакка мамык тыгу яклы түгел, әмма аңа аңлатам. Менә мен әйтәм, дусларың бәлки сүгенәдер. Шулай бит, менә син сүгенмә, һәм син алардан аерылып тор. Яшьләр арасында менә бу сүгенүгә иярү ул бит әле теге аерылудан куркуда. Мәсәлән, синең 10 кеше, 10 егет барасыз икәнсез, йөрисез икән, 9-ы сүгенә, син сүгенмисең, син алардан ким шикелле дип күзалларга мөмкин алар. Һәм уны һәрбер бала да күтәрә алмый. Ул теге стадные чувства дигән сүз бар инде русларда, шуннан да килә торган әйбер. Менә аны аңлатсаң, сез килешәсезме, килешмисезме? Нәрсәне аңлады хәзер? Килешә. Сезнең сүзгә менә өстисе киләем. Минем дә улым 6-нчы класска бара. Ул әйтә, яни башка балалар, малайлар бит менә мин аерылып тора алмыйм бит инде, теге акын кебек, карга баласы кебек диеме. Мен әйтәм, менә син үзең йогынты ясый аласың, сиңа да йогынты ясый алалар. Аннан соң без менә үз йортыбыз белән торабыз. Анда бер генә кибет. Анда бер инде сатучы гел теге дөрфарак җавап бирә. Ул минем инде улым шунда теге безнең эмоциональ интеллект, тәрбия ягыннан, яни менә бит өлкән кеше, нишләп соң шулай җавап бирә? Әйдәле мин әйтәм, эксперимент ясый улым. 20 көн елмаеп җавап бирә әле ул апага. Рәхмәт сезгә, хәерле эш көннәре теләдимен. Беләсезме, 10 көндә үтмәде, ул сатучы апа безгә менә улыма даima сезгә дә хәерле эш көннәре, хәерле көннәр, укулар ничек? Ул менә үзгәрде дә куйды. Менә шушы 10 көннән соң мин улыма әйтәм, күрдеңме, мин әйтәм, син дә бит йогынты ясый аласың. Яшьтәшләреңә генә түгел, өлкән кешеләргә дә. Менә ул бит балаларга сөйләргә кирәк, авыз аша аңлатырга кирәк. Безгә бит теге шулай тыела гына, ул бала чага әле аңламый, алар аңлый. 5 яшьлеге дә, 6 яшьлеге дә аңлый. Әгәр дә менә тәфсилләп аңлатсак, әти-әниләр, укытучылар, бөтен блогерлар, менә бит менә ара бездә блогер бар име? Матур тәти сүзләр белән генә подписчик җыеп буламы бүген? Я булмаса шундый Альберт әйтмешле тызлы, бурычлы сүзләрдә кертеп җибәрергә кирәкме? Мин беренчедән үз фикеремне әйтәм, аннары сорауга җавап бирүмен дәйме. Беренчедән мин бер яктан ризалашам, икенчедән ризалашмыйм. Менә хәзер яңгыратмыйча гына минем бер сорауга гына җавап бирегез әле, бөтен үз ишегездә генә. Күптән түгел генә Bilmem koşan, Lucia Badreddin'in konserti çıktı değil mi? Onun ismi 20 yıl önce size diye baltalayı değil mi? Hazır bana cevap vermişe, üz işinizden gene cevap verirseniz, şu şey size diyende ne şey gerek devam etesiniz? Näqtä sen öýlegan şart. Ayya, mene şoňa görä, mene min sizning fikiriňizni belki dowam ettirmem. Mene min blogerlar diler, ýaşösmirler diler. Niçe biz ýaşösmirlerge ýobrulabys? Çünki olar, nişikdir mene özlerin yoklap çyga almylar. Munda mene min aýtyp ötkenimçe bir ýaşösmirde ýok. Biz olar munda bolmuşa, olar turunda rahatlanıp, şeýnep süýleşebiz. Biz minimçe ýaşösmirlerini Sügep түгел, как бы прозаично не прозвучало, а үз үстүбүздө эшлерге керек. Менә мин үземнән чыгып әйтәм, һәр менә фикеремне төгәлләп кенә әйтәм. Мин менә ничек бар шулай әйтәм. Мәсәлән, 7-нче, 6-нчы класста минем өчен сүгенү ул аралашу формасы иде. Мин менә ничек бар шулай әйтәм. Без просто сүгенә идек. Туктамыйча, үз аралашканда. Ләкин менә мин хәзер вакыт узгач, әзгенә дин ягына карый башлагач, гаиләм булгач, Мына әлбәттә сүгенүне начар дип күрәм. Һәм инде үземнең контентны җыйганда, булдырганда да сүгенмим гомумән. Бәлки ниндидер темалар һәм сүгенү ярым ишетелеп алдыр, ләкин мин сүгенмим бер кайчанда. Минемчә бу бер нинди тенденция юк, имештер хәзер яшьләр сүгенә. Юк, 10 ел элек тә сүгенәләр иде. Ләкин без аны контент буларак 10 ел элек Айдар ул бер төрле мизгелдән соң аеруча инде менә 14 яшь узуга Менә шушы начар сүзләргә карата игътибар кимү күзәтелә иде дип әйтә белгечләр үзләре дә һәм психологлар да. Ләкин бүгенге көндә ул менә Данил әйтмешли, ул аралашуның формасы һәм ул дәвам итә, ул тукталмый гына. Хәтта 90-нчы елларга карасак та хәзерге балалар, хәзерге яшүсмерләр алар күбрәк сүгенә икән. Беләсезме ни өчен? Ни өчен? Чөнки 90-нчы ел балаларның балалары үсеп җитте.
Без һаман да балаларны губка дип кенә калдырган, өендә ишеткәндә монда чыгып сөйләгән кебек. Ләкин монда миңа калса бераз тирәндәрәк эзләнергә кирәктер. Бәлки менә Айдар әйтә бит, без аларны менә үзләреннән сорамыйча гына монда хөкем итеп маташабыз. Без аларга менә агрессив карыйбыз. Бәлки алар шуның аркасында нәрсәнедер гаиләсендә әйтеп бетерә алмаган аркасында, җәмгыятьнең үзләренә каршы торган сизгән аркасында шулай итеп чыгара торганнардыр үзләреннән хисләрне. Андый уйтымыймы берәүдә дә? Рәхмәт, минем әйткән сүзләрне туры әйткәнең өчен шулайрак булды. Менә исәнмесез, мин психолог буларак инде килдем монда, бит субханалла. Мин әйтәсем килә, менә без минем кырга Блеке балалар да килә, зур балалар да килә бит инде. И мин карыйм аларның яшьләренә. И әниләр киләләр, әйтәләр, менә минем 5 яшьлек балам шундый сүгенә башлады инде. Мин башта бала белән сөйләшәм. Кемнән ишеттең? Әти-әнидән ишеттемме? Бакчада ишеттемме? Урамда ишеттемме? Дип ул үзе җавап бирә. Аннан соң мин сорыйм, син менә нинди хисләр белән аны әйтәсең? Нәрсә әйтәсең килә синең шундый сүзләр, начар сүзләр әйткәндә? Ул әйтә, минем ачуым килә. Минем шул хәтле ачуым килә, мин шулай ачуымны чыгарам ди ул. Менә шулай әйтеп, блеке балалар, менә даже минем кичә кызымга әйтәм, анага 10 яшь тула инде, кызым, ничек син уйлыйсың, нигә балалар сүгенәләр дип, бит. Ул миңа ике җавап бирде. Берсен әйтә, әти-әнидән ишетәләр диде. Икенчесен әйтте, менә ачу килгәндә мин начар сүзләр әйтергә магу диде. Әйе, сезнең белән килешмичә мөмкин түгел, шуннан да яшерен батырын түгел, бездә олалар кайбер вакыт ачу килгәндә шундый бер-ике сүз әйтеп куябыз. Ни өчен менә бу сүгенү сүзләрнең шундый эффекты бар икән, тынычландыра торган эффекты. Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Хәерле кич, Таян Нутасы студиясында сүгенү сүзләре турында, дөресрәге, яшьләр, яшүсмерләр авызыннан ишетелгән очраклар турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Ни өчен шушындый дәрәҗәгә барып җиттек без һәм сүгенеп сөйләшү хәзерге яшьләрнең аралашу формасына әверелмәдеме икән дип тә уйланабыз әле. Данил, син дә калган нидер фикер туа башлаган рекламага кадәр онытмабыз. Менә сез психолог буларак шундый фикер туды. Монда хисне белдерү вакытында ул бер төрле төсмергә ия. Сүгенү сүз, шундый бер мәзәк бар иде. Бик итәгатьле плотник бармагына чүкеш белән суккач, кирәк битә дип әйтеп куя икән. Шуңа күрә бер генә кеше дә кирәк битә дип әйтеп куймаячак. Бу хис белдерү ул бер хәл. Яшьләрнең бит ул хис белдерүгә барып тоташмый, ул аларның көндәлек тип-тигез хисле сөйләшүләренә әйләнеп кала. Бер сүзне икенчесе белән бәйләр өчен дә кулланыла. Бәйләгеш сүзләре. Үз-үзене күрсәтү дә булырга мөмкин. Менә аннары ул дурфалык. Менә барысы да дурфалыкка барып таштыдаша. Әгәр без җәмгыятьне карасак, бүген нәрсә модада? Бүген дурфалык модада. Дурфа кеше белән исәпләшәләр, санлашалар. Шулай бит дурфа кеше ул өстенрәк тора, бруталь булып күренә. Бруталь булып күренә. Хәтта менә игътибар итсәгез, ул детальләрдә дә менә кыйммәтле машиналарга карагыз сез. Аларның фаралары менә нәрсәне хәтерләтә сезгә? Дурфалык, явызлык. Ул тикә. Әгәр дә берәр нинди машинада ниндидер йылмаючан фаралар була икән, бу инде ниндидер хәчтүреш машина булып кала һәм кызларныкы. Кызлар йөри торган. Кызлар йөри торган ниндидер артта калган бер машина, кызларны рәнҗетми алай дип. Мин әйтмәдем, Альберт әйтте. Шуңа күрә менә җәмгыятьтә нәрсә модада? Менә дурфалык модада. Итәгатьлек модада түгел, шуннан килә. Регина, сез яшьләр белән бик еш аралашасыз, кызыгыз да инде яшүсмер. Бүген сүгенү ул трендтамы, бүген сүгенү ул модадамы? Әйе, хәерле кич. Исәнмесез, мин бүген сүгенү балалар арасында трендта дип бик төгәл итеп әйтмәс идем. Чөнки мин уйлыйм, что бүтән начар гадәтләрдә балаларга беренче очракта гаиләдән инде киләләр име, и һәм инде икенче очракта бу бергә үсеп, уйнап уйнаган балалардан ишеткән сүзләрне безнең балалар кабатлыйлар инде, име. Шуңа күрә минем фикерем шундый, что без балалар үстергәндә инде, менә алтын әйберне кебек, алтын әйберне саклаган кебек итеп, без аларны тырышып үстерергә тиешбез. Үзебезне улы кешеләр инде, әни-әти кешеләр гомер буе үзләрен тәрбия үзләренә бирергә тиешләр инде.
һәм инде үрнәк булырга тиеш үзләренең балалары өчен. Менә без сүгенмибез, име? Улы кеше бит инде ул әниме, әтиме, әби, бабаймы, шундаймы, бүтән туганнармы? Балалар алдында әйтмәскә тиешләр начар сүзләр, име? Сүгенү сүзләрен барыбер ишеттермәскә тиешләр. Чөнки улы кешеләр бит инде алар үз акылларында, алар үз-үзләрен кулларына алып, сүзләрен, фикерләрен үлчәп әйтә белә торган кешеләр. Бәлкем без сүгенү сүзләрен бөтенләй дә кырыйга этәреп, бер төрле фольклор дигән элементны да кисеп ташлыйбыздыр үзебездән. Шул ук Айдарның, мәсәлән, бик матур футболкалары чыкты. Сине күргәч, минем сыерчыгым сайрый. Дөбер-дөбер итә, йөрәгем дөбер-дөбер итә. Бүтән кеше аңлады бит инде нәрсә турында икән. Ләкин менә нәрсә ул? Сүгенеме ул, тапкырлыкмы ул, дурфалыкмы ул? Бик матур гына. Айдар, менә син әйттең, ничәнче 6 класска хәтлек сүгендем дисеңме? Юк, 6 класстан башладым. Башладың. Аннан соң ул футбол классы чыгара башлады. Син аны каян менә ишеттең? Син аны нәрсәгә менә нәрсә этәрде сине сүгенергә? Каян ишеттем? Бик тәртипле татар егетенә охшагансың. Монда стройка, монда автомеханиклар. Урамнан барганда ишетәсең син сүгенү сүзләрен. Мин тагын менә мондый фикергә килдем әле. Бәлки бу эволюциядыр. Менә сез бит аңлыйсыз, мәсәлән, без моны мода дип әйтсәк, моданың төп сыйфаты нәрсә? Ул үтә дә китә дигән сүз бит, әйме? Бәлки бу вакытлыча гынадыр. Бәлки бу сүгенү сүзләре озакламый үзләренең төп сыйфатларын югалтырлар. Алар кешегә ниндидер өстәмә, белмим, ничектер үзенчәлек өстәмәсләр әйбит. Шуңа күрә бәлки бу вакытлыча гынадыр дип уйлыйм. Бүген сүгенәләр, иртәгә менә бүген 9 класс баласы сүгенә. Иртәгә ул ишетә 7 класс баласы. Яннары бер атнадан ишетә 1 класс баласы сүгенә дә бу әйтә, ну все, бу минем өчен актуаль түгел бу. Берәр башка ибр уйлап табырга кирәк дип әйтәчәк. Менә бәлки бик матур сүзләр бар. Мин эксперимент буларак җыеп караган идем. Миңа бер 200-300дән артык мәкаләләр килде сүгенү сүзләре белән. Ул менә синдә ул сүзләрне популярлаштырма инде. Альберт, үземнән блогер буларак менә сүз бирәм. Барлык сүгенү сүзләрен, татарча матур сүгенү сүзләрен җыеп, шуларны ничек башкача әйтергә булганын мин ни буларак куячакмын, видео буларак күрәм. Бәлки шундый берәр йогынтылар бар, анда белмим. Юк, сүгенү сүзен әйтмим әлбәттә, аның синонимнарын әйтәчәкмен ничектер. Менә сез әйттегез бит, мода дидегез, әйбит. Мин дә монда килешәмәс генә әйбит. Нишләп? Менә хәзер безнең яшүсмерләр, минем зур малай яшүсмер, менә ул карыйм аларның шундый сленг, менә әйбит, шундый сүзләр без үскәндә, 8 класста үскәндә, андый сүзләр юк иде. И менә даже столовыйда ул сугышкан бер 10 класс малай белән әйбит, минем малай терпила дигән. Менә ул сүзне нинди сүзгә кая? Сүгенү сүзе түгел, сленг. И менә ул начар сленг турында бит сүз бармы? Яхшыга түгел инде, җәмәгать алай дип, яхшыга түгел нәрсә. Лучше сүгенсән әйбәтрәктер. Өстәлгә мөмкинме? Менә безнең шуннан да менә без адекват түгел балаларыбызга карата дип әйтәм бит. Без уйлыйбыз, алар менә шундый дип, алар башка төрле, алар нәрсәндер белми дип аңлыйбыз без. Менә берсендә бер презентация шикелле чара булды. Шунда бер яшь кенә малай чыгыш ясады, ул Шаянтовада да күренгәли, ул бик молодец, матур җырлады, милли киемнән шигырен дә сөйләде, биеде дә бугай ул. Моңа инде сокландылар инде шул хәтле, итәгатьле малай. Шуннан соң тәнәфестә килдем дә әйтәм, ну мен әйтәм, син молодец, конечно. Мен әйтәм, менә шул рэперның җырларын беләсеңме? Сүгенә торган рэпер инде. Бу әйтә, беләм инде аны, бөтен малай белә инде ди. Шуңа күрә без уйлыйбыз, алар белми дип. Алар барысын да белә чынлыкта. Фольклор элементы дигән фикер белән килешәсезме? Мине фольклор элементы белән килешмәскә сүгенү сүзләре буенча бит инде сүзлекләр төзегән кешеләр бар, сүзлекләр бар. Аны инде теге аны психологлар да өйрәнгән, аны теге нейро әллә кемнәр дә өйрәнгән инде хисләр белән такмаклар. Ну, аны юк дип әйтеп булмый. Монда бит без бераз гына читләштерәбез теманы. Монда сүз менә шушы яшьләрнең, балаларның, яшүсмерләрнең әшәке теллелеге турында. Димәк, алар фольклор дип тә кабул итми, оста теллелек. Без аны еракка китсәк, ул Пушкинда да сүгенү сүзләре бар. Шулай бит. Шуңа күрә монда бит инде ул турыда түгел, фольклор элементы буларга түгел, ә менә шушы яшьләрнең әшәке теллелеге турында. Мосы миңа калса. Балаларыбыз өчен бүген кем каһарман? Блогерлар, артистлар, шул җырларында ямсыз сүзләр куллана торган артистлар. Барысы да вакытлыча. Блогерлар, менә ниндидер блогерны бер ай карый да, аннары аны онытып җибәрә. Шул хәзерге сүгенеп җырлый торган мәсәлән рэп артистлары кайчандыр
дистелеген миллион қарап жиған артистлар, алар хәзер исемнәрен дә тиге искә төшереп бетереп булмый. Шуңа күрә мин тагын бер кат кайтып нитәмен дип әйтсәм, бу мода, бу вакытлыча гына. Менә сез сүгенә торган, әгәр дә сезнең тирәдә сүгенә торган балаларны беләсез икән, менә мин сүз бирәм, менә без спорлаша алабыз һәр бу темага. Менә 10 елдан, бәлки 15 елдан алар ул сүгенү сүзен бәлки гомумән онытып бетерәчәкләр һәм әйтмәячәкләр дә. Бәлки теге сүгенә идең, хәтерлисеңме дигәч, кызарып сезнең алда үзләрен теге гаепле танырлар. Бу вакытлыча дип уйлыйм. Менә сүгенү сүзләре холыкка ничектер тәэсир итә ала. Мәсәлән, ярар сүгенеп кенә калу ул бер хәл. Мәсәлән, ул шуңа ияреп, нидер начар адымга барырга мөмкин. Нидер аның холкында нидер үзгәрешләр булырга мөмкин. Сездән сорыйк әле дип. Келгәне, ул кайбер балаларда үтергә мөмкин, кайбер балаларда юк. Бар бит менә мин үзем дә психотерапевт, кемнеңдер психологик возраст яши кала 5 яшьтә менә карыйк, мәсәлән, ир егетләрне яки хатын-кызларны. Кайбер кешегә карыйсың, һаман 16 яшь кебек. Кайбер кешегә карыйсың, менә 5 яшь кенә. Безгә дә киләләр дә, минем балам укый да белә, яза да белә. Мәйтәм бит әле кечкенә психологик возрастта аның 3 яшь кенә уйнап кына утырырлык. Кайбер егет иләнә дә, ey Аллам, ник иләнә икән бу? Моңа бит әле 15 яшь кенә. Менә ул теге өлгермәгән. Бар 50 яшьлек, 60 яшьлек ир егетләр җиттереп сүгенә торган, аларның үтмәячәк тә ул. Аларга яңадан туырга кирәк. Менә без ремонт эшләре барабыз, ул кешеләргә мин әдәби телдә аңлатып карыйм, алар берәр дә аңламыйлар әдәби телдә. Менә мин әйтәм, прорабларны чакырам, җиттереп әйтә дә аларга бер-ике сүзенә. Менә аңлап куялар. Ул бит менә шундый ялга да бар. Нияттән килә. Алар ләнди адымнарга барырга мөмкиндер. Менә Луиза әйткәнчә, Алла сакласын. Сүз, менә Google-да әйткән бит. Башта фикер, аннан сүз, аннары эш гамәл. Менә без бит әйтә алмыйбыз, мин кем әле ул? Мин булсын художник, әгәр дә минем артымда бер рәсемем дә булмаса, мин бит художник була алмыйм. Балаларга да әйтәм, үрнәк. Менә тәрбияле кеше, ул машина йөртүче булса да, алып баручы булса да, артист булса да, блогер булса да, аны ерактан әллә каян күрәсең. Ул тәрбияле. Кызларга менә белем бирү үзәгендә анкеталар җибәрдем. Кайчан беренче сүгенү сүз ишеттегез? Беләсезме нинди сүзләр, җаваплар иң күбе? Бабайдан. Юганда әни, әти, бабайдан. Аннан соң икенче сорау. Миндә бит кызыклы тизим анкеталарны, кай вакытта, кайсы менә нинди ашагандамы, юл йөртү, машинада баргандамы? 100%. Кая дип уйлыйсыз? Машинада барганда. Чөнки үзебез дә ышкындыргалыйбыз. Менә сезгә сон сорыйсыз, ышкындыргалыйсызмы? Теге, кая барасың инде? Менә әйтеп куясың бит инде. Шуннан соң рәхәт булып китә бит инде. Менә ни өчен рәхәт булып китә? Бәлки психологыбыз җавап бирә алыр. Ни өчен рәхәт булып китә? Менә әйтеп куясың. Беләсезме? Менә Алла Тәгалә безгә бит хисләр биргән. Менә бәхет хисе, ачу хисе, сөенеч хисе. Ачу ул ничек чыга? Өч җирдән чыга, без авыздан бер нәрсә кырып әйтсәгә, қолдан когда біз қол белән нәрсәдер суксак инде, и аяк белән тиеп куйсак, менә шулай ачу чыга. И шуңа күрә қол белән аяк белән тиеп булмый бит инде машинада барганда. Менә авыз белән әйтеп куябыз инде. Менә ачуны шулай чыгарабыз. Монысы иң зыянсыз инде. Менә хисләрне шулай чыгарабыз. Сез безне гафу итәрсез инде, ләкин шундый теге сүгенү сүзләре турындагы темага рәхәтлек турында яулык кигән кешедән ишетергә тиеш түгел. Менә мин яулык кигән килеш, мин сезгә булай әйтәм. Мин мөселман гаиләсендә бит инде, и балалар минем тоже мөселманнар белән аралаша инде. И мәктәп безнең татар мәктәбе, безнең татар мәктәбендә сүгенмиләр. Менә нәрсә әйтсәгез, безнең мәктәптә сүгенмиләр. Зур рәхмәт. Аллага Сүгенәсе килсә, субханалла дип куегыз. Шулай дип өйрәтегез дә, бик каты сүгенәсе килгәндә субханалла дип куегыз да шундый. Кояш яктыртып тора, өстендә болытлар да юктыр әле аны, ул мәктәп өстендәге шулай шундый. Мотор фотода Майданның тасвирламалары белән саубуллашабыз. Аллага шөкер, татарда андый әйбер юк, без барыбыз да бик тәртипле кешеләр. Алайда һәр нәрсәнең үз урыны булырга тиеш. Һәм инде аны әйтәсең икән, җиренә җиткереп, дөрес ният белән ахырына кадәр әйтеп бетереп, һәм урынын сүзләрен сайлап кына әйтергә кирәк. Ту дөньяга яңадан мәгърифәтле анадан дип әйтерлек булмасын җәмәгать. Масса күләм таралган күренешне без билгеле бер тапшыру кысаларында аның сәбәпләрен дә, асылын да ачыклый алмадык, әмма тагын бер кат әти-әниләргә әйтәбез, искәртәбез.
Бала кемнән үрнәк ала, әти-әнидән үрнәк ала. Һәм шуңа күрә иң беренче чиратта үзегез ышкындырмагыз шул сүзләрне. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Җитмәдеме вакыт?